Әссәламу алейкум. Ничек уйлыйсыз, татар телендә иң еш әйтелә торган сүз кайсысы икән? Минемчә, ул матур сүзе. Нәрсәнедер ошатсак, шундук матур дибез. Гәрчә күпме синонимнары бар ул сүзнең. Баксаң, матур сүзе татар теленә 15-16 гасырда гына Себердән килгән икән. Тува телендә мадыр, матыр. Алтай телендә маттыр. Хакас телендә матур. Булар барысы да батыр, баһадир, яугир дигән сүз. Охшаш яңгырашлы сүзләр Чуаш, Марый, Удмурт, Ханты телләрендә дә очрый. Идел регионында матур сүзе татар теленнән таралган. Үзбәк һәм төрек телләрендә мәсәлән матур сүзе юк. Алар гүзәл, ширин, латиф сүзләрен кулланып сөйләшәләр. Матур сүзе матбугатта һәм әдәбиятта кирәксә-кирәкмәсә кулланылып, күпшәгрәк мәгънәле бер кәлимәгә әйләнгән. Инде таушалып беткән дияргә мөмкин. Икенче яктан, кайчак әйтәсе килгәнне матур сүзеннән дә төгәлрәк итеп башка бер сүздә тасвирлый алмый кебек. Малай сүзе хәзерге татар телендә ир бала угылны аңлата. Телнең кайбер сөйләшләрендә ир бала булса да, кыз бала булса да малай диләр. Малай сүзе татарга рус теленнән кергән дигән фикер өстенлек итә. Владимир Дальның сүзлегендә малый, парень, молодец, молодой человек, слуга, прислужник дип язылган. Миркасым Госманов бер кызыклы факт китерә. Шәрык Төркстаны якларына бәхет эзләп килгән татар яшьләренең бер өлеше үзләренең мондагы тормышларын бай сәүдәгәрләргә, бигрәк тә кибетчеләр һәм ашханә, чәйханәләр тотучыларга йомышчы, самавырчы малай булып ялланудан башлаганнар. Мал-мөлкәт белән килүче татар сәүдәгәрләре дә шундый малайларын үзләре белән алып килгәннәр. Берәр мәчет урнашкан һәм мөселманнар яши торган кварталны мәхәллә дип атыйлар. Мәхәллә сүзе гарәпчәдән алынган. Узган гасырның 20нче елларында Татарстанда 2200ләп мәхәллә булган. Ә бүген алар 1000ләп дип исәпләнелә. Киңрәк мәгънәдә башка дин кешеләре яки берәр төркем яшәгән урынга карата да мәхәллә дип әйтелергә мөмкин. Мәсәлән, студентлар кварталы Талибә мәхәлләсе була. Болгариядә һәм Югославиядә күп кенә авыллар махала дип атала. Махал тамыры Испаниядәге кайбер җирле атамаларга да керә. Махал квивир, махараталам мәсәлән. Мөгез сүзе гомум төрки сүз. Борынгы формасы мөңүр яки бөңүрк. Ничек матур яңгырый, шулай бит? Гарәп телендә мөгез карн. Русча быргыны аңлаткан горн сүзе дә шушыннан. Мөгез чыгарма дияләр. Әмма безнең мифология буенча мөгез бәхет билгесе. Шуңа мөгез чыгарудан курыкмаска һәм бу сүзне тискәре мәгънәдә күрүдән туктарга кирәктер. Ахыр чиктә нәкъ менә аерылып торырга курыкмаган кешеләр бәхетле була, я башкаларны бәхетле итә. Ә хәзер минем сезгә татар укучысын бәхетле иткән әдипләрнең берсе турында сөйлисем килә. Мөхәммәд Мәгъдиев иҗат эшчәнлеген әдәбият тарихчысы һәм тәнкыйтьчесе булып башлаган әдип. Аспирантурада укыган елларында ук ул татар иҗтимагый фикер үсеше, әдәбият һәм әдәби тәнкыйть тарихы, халык авыз иҗатын фәнни тарихи өйрәнү мәсьәләләре белән җитди кызыксына. 60нчы еллар дәвамында республика матбугаты битләрендә шул темаларга багышланган бер төркем мәкаләләрен бастыра. Язучы прозаик буларак исә Мөхәммәд Мәгъдиевнең исеме матбугатта бераз соңрак, 60нчы елларның ахырында күренә башлый. 1967 елны Казан утлары журналында «Этюдлар» дигән гомуми баш астында аның берничә кыска хикәясе, әдәби парчалары басылып чыга. Ә тагын бер елдан шул ук журнал битләрендә «Без 41нче ел балалары» исемле беренче озын хикәясе бәяны дөнья күрә. Минем дә бүген сезгә нәкъ менә шушы әсәрне киңәш итәсем килә. Ватан сугышы чорының авыр шартларында педагогия училищесында укучы яшь-үсмерләрнең көндәлек тормышын, дөньяны танып белергә өйрәнүләрен, кызыклы ситуацияләр, оста тотып алынган тормыш детальләре аша гаҗәеп җанлы, самими итеп гәүдәләндергән, җыр үткен тел белән язылган әлеге повесть-бәян татар прозасындагы иң яхшы әсәрләрнең берсе буларак бәяләнә. Һәм һәр татар укучысының йөрәгендә Мөхәммәд Мәгъдиев иҗаты өчен аерым, мөхтәрәм бер урын бар сыман. Хөрмәтле тамашачылар,
Әлеге тапшыру Адлер Тимергалинның «Миллият» сүзлегенә нигезләнеп эшләнде. Мин Резида Саляхова, бүгенгә сезнең белән саубуллашып торам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.